Сағынып күтіп алған хезмәт һәм җир бәйрәме Яшел Үзән районының Күгеш авылында да узды. Сабан туй мәйданыннан Мөршидә Җиһан репортажы. Җырларда җырланганча җиләкле тау итәгенә халык агыла. Мәйданда түгәрәкләнә башлады. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мул уңыш теләп дуга кылганнан соң Күгеш авылы җирлеге сабан туйы башланып китте. Бүгенге бәйрәмдә җәмәгать актив катнашып, уеннарны матурлыгына уздырып җибәрик бу бәйрәмебезне. Башта элек-электән килгән традиция буенча ат чабышы. Менә хәзер килдек ат чабышына. Сабан туйның иң күркәмлеше. Шул ат килгәнне көтеп торабыз инде. Көне җилле булса да барыбер көне матур сабан туй өчен. Җилле көнне җилдереп атлар да килеп җитте. Беренче урында Чулпан кушаматлы атында Илшат Хафизов. Бу юлы 5 кенә ат катнашты. Киләчәктә артыр дигән өмет бар дип белдерде авыл җирлеге башлыгы бүләкләү тантанасында. Әйтеп үтелгәнчә безнең бүгенге бәйрәмдә 5 атыбыз катнашты. Алар инде тиешле урыннарын алдылар. Шулай ук җәяүле чабышлар. Уеннар дәвам итер. Сабан туйы, хезмәт туйы. Ел әйләнәсе авыл тормышында актив катнашучыларга истәлекле бүләкләр тапшырылды. Сабан туйы ул нәсел-нәсәбәне бергә туплау сәбәпчесе дә. Мәйдан Флюра Шәйхетдинова очрашкан кебек күптән күрмәгән сыйныфташларны да күрештерә. Бик әйбәт бездә сабан туйлар, бик күңелле уза, әлхәмдүлилләһ шөкер. Бик яратабыз бу бәйрәмне. Шушы гореф-гадәтләребез бетмәсен дибез. Җилда кабатланып торсын ие. Яшел Үзән районының Күгеш мәйданында да сабан туйы гөрләй биредә 3 авыл, Әрә, Күгеш, Айдар авылы кешеләре бәйрәм итә. Уеннар инде тәмамланып килә. Киләсе җыр бәйрәмен Лилия Муллагалиева бүләк итә. Барлык тамашачыларны, барлык милләттәшләребезне сабан туйы белән котлыйсым килә. Иминлектә, бәрәкәттә, иман нуры белән яшәргә насыйп булсын. Эх, сабан туй, синдә җәйнең бар яме. Бер якта җыр агыла, икенче якта сабан туйы уеннарына нәтиҗә ясала. Монда беркем дә урын алам, бүләк алам дип түгел, ихластан бәйрәм итә. Мөршидә Җиһан, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары, Яшел Үзән районыннан. Җырчыларның җырлавыннан